Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, саулармысыз Казаннан, Мәскәүдән түгел бу юлы. Бүтән Россия татар журналистлары форумыннан. Хәзер без бик бер куркыныч бинага керәбез, әйме? Болай караганда бер дә яхшы әйберләр бардыр дип уйламыйсың, ләкин аның ичендә бик яхшы әйберләр бар. Ул да булса Шаян ТВ телеканалы һәм икенчесе Болгар радиосы, бүтән татар халкына сөйли торган. Ну, менә бинасын үзегез күрәсез. Татарда шундый бер сүз бар: тышы ялтырый, ичи калтырый. Бәлки тышы калтыра, бәлки ичи ялтырыйдыр. Әйдәгез бергәләп керәбез, карыйбыз һәм тикшерәбез. Тынычлык таләпләре буенча без паспорт тикшерү үтәргә тиеш. Күрсәтәбез паспорт һәм шуннан соң керәбез. Мин бер заманда Болгар радиосында эшләгән идем, хәтта мин эшләгән хәлдә дә менә шулай һәрвакыт паспорт күрсәтеп керә идем. Шуңа күрә бер нәрсә үзгәрмәгән. Менә хәзер үттек без ишек алдына. Хәзер мин үзем артымнан менә булай күрсәтәм. Ишек алды бик зур, үзегез күреп торасыз. Менә минем артымда шулай бик матур биналар. Мин бит инде әйттем, заманында монда Болгар радиосында эшләгән идек, Шупшаршау дигән тапшыруда һәм шул чак безнең 5-60 сәгать хәзер. Тыңлыйк. Бу Шаян ТВ телеканалының пиар бүлеге җитәкчесе дип таныштырды үзе белән. Шаян ТВга карты Шаян ТВлар килде. Менә. Сәлмесез. Я, кайда шишенергә? Контент эшләгән башта. Шуралар бит. Шишенергә дә бит башта. Bugün matur gün siz kelgenlerdir indeyim. Bir matur gün yaktık gün. Hem elbette edimler bizim yaş blogerlarımız. Hem Şayan TV kanalının bugün bizim Ali Mevlen Kerim sizle tanıştıracak. Bizim Şayan TV kanalının kuruluşu bile nişe kaynak durvan. Sizden uşaq bilen. Evet, tatar uşağı bilen tanıştıramız sizinle. Әлеге сүрәттә сез безнең 5 ел элек командабызны күрә аласыз һәм безнең командабызда зурая бара. Мәсәлән, Рузил Миникат, бәлки сез аны беләсездер, актерыбыз һәм чынлап та безнең командабыз арта бара, үсә бара һәм яңа алып баручылар өстәлә бара. Күпме кеше хәзер сезнең командагызда? Арта бара дисез. Арта бара, безнең алып баручылар саны 100дән артык. Инде кадр артында эшләүче Команда шиксез. Яшь алып баручыларга хезмәт хакы түләнеләме? Әлбәттә түләнелә. Любой труд должен оплачиваться. Уртача күпме чыга мәсәлән сезнең? Уртача төрлечә. Уртача. Күпне эшләдең? Многоточие. Я, ну, менә статистиканы алсак, гомумиләштерсәк, Әйдәгез бу сыр булып калсын. ярый. Сез бәхетле, чөнки менә мин коллегалар белән сөйләштем, хәтта кайбер чит төбәкләрдәге газета, журналларда материаллар бастырган өчен гонорар да түләнми. Ә сезгә менә акча түләнелә яшь булуыгызга карамастан. Шуңа күрә бу бик зур стимул әлбәттә. Мин яш алып баручы безгә 6 яшь булган. Менә бүген 2 яшьтән килде күчтәнәш тапшыруына. Күчтәнәш тапшыруында чыгыш ясыйлар. Аннан соң үсәләр башка проектларга. Шулай менә проектлар кичкенә проектларыбыз күп булгач, баскычлап менәләр, әйе. Шуңа күрә Башлыйлар күчтәнәчне, Имир Амилов. күчтәнәш программасына сәлам. Әйтче. Әйе. Татарлар өчен булар кадр әзерләр. Шулай. Ömür boyu şulay. Рамил апа, сез Кытлык югаймы регионнарда? Yok, bizde kıtlık yok. Сез балалар редакциясы ничә ел җитәклисез? 30 ел бармы? Шул. Yok, ben 39 yıl işleyim инде. Ого, телевидение. Тарихлыклар, әйдәгез студиябызның йөрәгенә узыйк. Һәм хәзер без матур, иң кызыклы урынга да килдек. Ул да булса безнең студиябыз, нәкъ бу локациядә безнең оригиналь тапшыруларыбыз, проектларыбыз төшерелә. Мәсәлән, әлеге мәйданчык ул безнең яңа эшләп килүче Шаян Shorts проектының мәйданчыгы. Сезне Монда безнең легендар тапшыру. О. Легендар Альфинур апа. Бүтән Татарстанга, бүтән Россиягә танылган. Әйе. Аллага шөкер. Җәмәгать, сезнең күрәсе килгән әйберне мин хәзер эшлим. Менә бит, Альфинур апа, исәнмесез? Мин күрсәтәсем, менәсен ишәсем. Нәрсә микән өстәл артында мөмкинме монда, Альфинур апа? Нәрсәләрегез бар, күрсәтегез әле. Монда инде хәзер күп әйберләр юк. Сез монда ни тулай торагыймы? Тукол полный. Әйе. Монда әлбәттә 100 баладан берничәсе генә, ләкин иманым камил, барысын да күреп барсагыз, аларның һәрберсе дә чын журналист икәненә инаныр идегез. Хәерле көннәр. Без Шаян Shorts һәм Шаян балалар тапшыруының алып баручылары, зуракларыбыз, мәсәлән, Бәхтияр, мин, Сәфинә, без Шаян Shorts тапшыруының алып баручылары. Әлеге тапшыру безнең каналда яңалык, әле башланып киткән проект һәм әлеге тапшыруда без яшүсмерләргә һәм балаларга кызыклы булган
Şaralardan reportajlar düşürəbiz. Həm әлеге şaralar turunda kızıqlı kreativ formatda сөйлейбіз. Әйінді біздің кішірек балаларыбыз, ол біздің Шаян балалар тапшыруының алып барушылары, алар шулай креатив форматта балаларға қызық болған әйберләр турында сөйлейлер. Kazanda Brix Yaş İsmirler Festivali uzak. Onda 14 yaşdan 17 yaşga kadar bolalar qatnaşar. Küçük buna okurğa da, mında işlerge de ülgürüz. Мында Шаянда аңлыйлар. Син әйтсәң, менә минем уку контрольный яки берәр эш бар дип, анда күчерәләр һәм инде мәктәп вакытына безнең съемкаларны куймыйлар. Без Әлбәттә безнең менә монда өйләдән соң без эшлибез. Күп балалар безгә киләләр өйләдән соң. Менә мәсәлән укудан соң инде кем мәсәлән балалар бакчасына йөри, алар инде безнең өйләгә хәтле киләләр. Ак булып, сафы булып истә калсын Казанның кадерле кичләре. Муса Җәлил булында. Гафу ит, син теге туган телне бел дигәнне сөйләләр. Белмәсәң мин син кирәк бирәм дигән. Хәтерлисеңме? Оныттым. Нәрсәне хәтерлисең, шуны сөйлә. Муса Җәлил. Муса Җәлил булында. Киң болында, тугайда, иркен кырда, уңайда, йөрәкләнеп, дәртләнеп, ура-ура. Юып гәүһәр йөзләрен, Булды кызым, рәхмәт. Ем таба, одым сайын дәртләнә. Кояш килә турыннан, аңа карап шатлана. Афарин. Ни өчен нәкъ журналист профессиясын сайладыгыз һәм тормышыгызның кайсы мизгелендә менә мин журналист булам дип уйладыгыз? Менә кайсы мизгелдә тәгаен bu fikirге килдегез? 1993 елда мен Мари Ил Республикасыннан 1993 елда Мәдәният министрлыгында эшләгән чорым. Министр үзенә чакырды да, менә безнең Мари телевидениесендә татар тапшыруы эшле. Әйдә давай, син шунда кит, әмәлләп булдырырсың. Юк, куркам, мин әйтәм, анда бара торган түгел. Мин Мәдәният институтын бетергән кеше. Килдем, беренче тапкыр студиягә утырдым, барлык җирләрем калтырана, инде куркам, каушыйм. Менә шуннан башланып киттем мин татар өчен хезмәт итәргә тиеш дигән сүз туды. Горурлык туды татар өчен. 47 мең татар яши Мари Ил Республикасында. Бу бердән-бер туган тел дигән татарча тапшыру. Мин аның авторы һәм алып баручысы. Менә бу тапшыру иртәгә, берсе көнгә 17 октябрьдә 32 ел була. Менә шуннан кирип китте татарлар өчен горурлык. Беренчедән, икенчедән үзенең татарлыгын белән горурлану. Хәзер без бер бинадан икенче бинага күчтек. Монда дубляж студиясы, ягъни мультфильмнарны тавышландыралар, татарчага әйләндерәләр. 15 мең серия без мультфильмнар тәрҗемә иттек. Рамил апа, бу сезнең хукуклар белән бергә сатып алынгандыр бит. Интернетта скачайттың да тавышландырдың түгел бит, әйме? Бу барысы да хукукларым белән сатып алынган. Безнең мәсәлән ул 1 елга, кайбер аннарсын 1 елга без алабыз да, кайбер вакытны без аны инде дәвам итәбез, әгәр дә мөмкин булса. Күбрәк без җырлы проектларны сөрәләр, балалар популяр. Без мәсәлән төрле мультфильмнарны тәрҗемә иттек һәм әлбәттә без күбрәк шундый мультфильмнар алабыз, әдәп, әхлак ягыннан көчле булган мультфильмнарны алырга тырышабыз. Әлбәттә инде балалар нәрсә карый, аларның да фокус төркемнәребез дә бар. Һәм киләчәктә без үзебездә мультстудия ачачакбыз. Менә Сәйдә безнең. Сәйдә, син нинди мультфильмнарда катнашасың әле үзең? Цветняшки. Әйе, бер җырлап шәтә Цветняшканы. Пи-пи-пи, минче бикәпи, канатларымда нур бөрки, җимчүпләргә бик яратам, һәм җиһанга мең таратам. Пи-пи-пи, минче бикәпи, әйдәле бергәләп эшлик. Пи-пи-пи, минче бикәпи,
Әйдәле, бергәләп эшлик. Цветняшканы татарчага ничек тәрҗемә иттегез? Свитняшкалар рөхсәт итмәделәр. Шул. Төрле тәкъдимнәр әйттек, ләкин свитняшканы әйттеләр. Татар халык әкиятләре буенча бар. Татар халык әкиятләре буенча мультфильмнар булачак, киләчәктә үзебез ачык. Әле без тавышландырабыз гына алып. Мәсәлән, без булган идек Мәскәүдә Союз мультфильм студиясендә. Анда безнең мультфильмнарны бик яраталар. Без тавышландырган мультфильмнарны карыйлар. Әлбәттә, без тавышландырган мультфильмнар менә бездә генә күрсәтелә дип уйламагыз. Без аларга җибәрәбез. Ахыргы нәтиҗәне һәм алар тагын карап үзләренең фикерләрен безгә җиткезәләр. Ләкин бер кайчанда кире борганнары юк, шундый югары дәрәҗәдә эшлисез дип безгә бу бик зур бәя бирделәр һәм безнең инде үзегез беләсез безгә иң зур бәя нәрсә ул балалар бәясе. Актеры Татарстаннан атказанган артисты. Нәрсә дип сөйлим. Нәрсә дип сөйлим. Менә нинди мультфильмнар яратасыз? Мен гомумән үзем бу дубляжкада бер 5 ел һәм инде нәрсә дип әйтәм, фильмнарда озвучить иткән бар минем мультфильмнарда, документалкаларда, ләкин менә нәрсә әйтәсем килә. Мультфильм ул яктан әлбәттә кызыграк һәм авыррак дубляжка ясарга, чөнки монда фильмда бит инде ул бер тавыш төгәл бер тавыш белән барасың. Тональность. Монда мультфильмда уйнарга кирәк һәм тегән тавыш диапазоны бик күп кырлы дип әйтергә була. Сәлам дуслар, минем исемем Артур һәм менә без бүген сезнең белән менә монда җыелдык һәм сез бүген минем бөтен булган сәләтләремне күрәчәксез. Шулай ярап да. То есть монда әлбәттә Силкенеп утыра торгандыр бу хәлләргә. Студия шулаймы? Әлбәттә. Ну инде берәр калганрак тавышка килгәндә, әлбәттә син аңларга тиеш, кем белән аралашасың. Минем күземә кара. Ну, син минем сүзләремне аңладың. Ну, монда инде әлбәттә инде катлау тавыштан, инде безнең теге ачу злой геройларга туры килә торган инде. Ну, әлбәттә инде безнең җәнлекләр дә бар. Мәсәлән, анда менә кичә без Рафаэль абый белән утырдык, анда безнең тавыклар йөгереп йөрде. Анда инде да, ну и вот менә шундый тавышлар тагын үзенә хас булмаган. Һәм тагын берәр ниндине, мәсәлән, мондай бераз юашрак кеше дип әйтик. Менә шундый персонаж бар иде. Ничек дип әйтим инде менә. Siz beni biləsizdir bit indi, lәкин мин шундай кавышым. Аңа да карамастан siz beni алырга тиешсез, Менә шундыйрак. В общем, шулай. Сораулар булса, сорагыз. Рәхмәт сезгә. Бик күп сораулар. Шәһәр телеканалы эшчәнлеге белән таныштык, күрдек. Хәзер безнең экскурсияның икенче өлеше дәвам итә. Болгар радиосына эшчәнлеге белән танышу белән дәвам итәчәк. Безнең хәзер каршы алды Болгар радиосының җитәкчесе Илфар Кәримов. Ярый, Рамил апа. Шулаймы? Ярый, хәерле еллар сезгә. Сәлемсез. Монда гомумән безнең коллегалар бар. Аларның бу студияда эшләгәне бар. Шактый 1 елга якын Ренат абыйның кунакта булганы бар. 100 тапкыр. Барсы килеп җитсен. Онысы булсын. Булып FM форматта гына яшәмий, без төрле өлкәләрне флешларга җыйнабыз. 1 ел элек кенә радиода безнең урнаштырылды HD форматта төшерә торган камералар. Менә сез аларны күрәсез, стеналарда урнаштырылган. Һәм безнең эфирда турыдан-туры барган тапшыруларны радио тыңлаучыларыбыз ВКонтактедагы социаль челтәрдә турыдан-туры эфирда карый да ала. Алай гына да түгел, алар инде шушы видео форматта яздырылып, социаль челтәрләрдә саклана, аларны видео подкаст рәвешендә дә соңрак карарга була. Шегез нормированныймы или журналистларның? Журналистлар нормированный түгел инде. Субботада чыгабыз, безнең бит әле эфирдан эшләп утыш, төрле чаралар бар, концертлар, Болгар радиосы концертлары, менә хәзер без Болгар Исмәгыйль музыкаль премиясенә әзерләнәбез. Төрле акциялар, алып баручыларның инде график буенча безнең көнне 4-5 сәгать эшлиләр, ял көннәрендә 6 сәгать эшлибез инде. Журналистларга җитәм соңлайсы. Журналистлар бүгенге көндә җитә инде безнең шуның теге сөенечле хәл инде ул. Бүгенге көндә бит инде журналистикада теге
кадрлар кытлыгы кимдир килә, кимдир китә, ләкин менә безнең инде 2000 елдан бирле төп состав бар, алып баручылар составында, журналистлар составында, әле алар Аллага шөкер эшләп тора бүгенге көндә. Шуңа күрә теге кытлык бар дип әйтә алмыйм, ләкин инде шулай ук яшьләрендә җәлеп итәргә тырышабыз, төрле кастинглар оештырабыз, договор форматында алар килеп тапшырулар эшләр, яңалыкларда эшлиләр. Менә шул ук Шаян ТВ безнең кул астында гына, аннан үсеп чыккан журналистларны да җәлеп итәргә тырышабыз. Ифар менә син иртәнге шоу турында сөйләдең, име кичке шоу бармы сезнең? Менә элеккеге шикелле. Бар иделек, менә хәтерләсәң син үзең дә эшләгән идең Мәскәү белән, аннан соң әле безнең тагын WhatsApp шоу дигән эшкә алып барды. Бүгенге көндә әлегә юк. Сәбәбе нәрсәдә? Biraz гына формат үзгәртеп карарга булдык, чөнки Татар радиосында да бар ул кичке шоу. Кеше эштән кайтканда бәлки яңа музыка тыңлау, кыска гына информация ишетү яхшырак түгел микән дигән нәтиҗәгә килдек. Тәмнә әлегә безнең шул кыска сәхифәләр музыка форматында бар икән. Ой икән. Радио тавыш бит инде улаймы алып баручыларга менә ниндидер критерийлар бармы? Татар телен белү, әлбәттә, без тавыш беренче мин күбрәк иске мәктәптә инде бәлки тавыш беренче чираттадыр дип уйлыйм. Гали Муллин һәм Саттарова кемәле? Мәрьям Саттарова алып барган, алар эшләгән урын бу. Шулай аларны рухияларда бу якта режиссер утырадыр иде, пультта тавышны килеп, аннан ахырда булай итеп түгәрәкләп тизрәк дип башлады. Ул Татарстан радиосында хәзердә шулай эшләр түгелме соң? Пульт артында аерым кеше утыра, алып баручы аерым име? Хәзер бәлки инде эфирда пультта утыручылар да бардыр, ләкин тапшырулар яздырганда шулай. Әле без килгән чорда да шулай иде. Ләкин менә шушы соңгы 20 ел эчендә радио 180 градуска үзгәргән. Без килгәндә әле теге ленталар булмаса да, әле магнитофон кассеталары, мини-дисклар, дисклар бар иде. Җырларны алдан коробкаларга җыеп төшеп, шкафта дисклар тора иде, шулардан җырларны табып куян. Хәзер инде бар нәрсә дә автоматлаштырылган. Алдан сүзлек куела. Ул яктан инде алып баручыга җайлар. Ярый, рәхмәт бик зур.